Язмыш шулай яратылган. Ярап булмый барсына. Йыгылды дип сөйлиләр, абынсаң да аз гына. Кыска итәк кигән диләр, чит ярны сөйгән диләр. Тыңлый башласаң һәммәсен, исең, акылың китәр. Үзгәрә дә куя дөнья, я бик киң ул, я бик тар. Нахак сөйләп сүз җыябыз. Кемнең кемдә эше бар? Кемнең кемдә гаебе бар? Bir Ходай гына белә. Үпкәләшмик, тату яшик, без кунак кына җирдә. Нишлисең бит, тигез язмыш, тимәгән һәркемгә дә, кеше сүзенә калырга язмасын беркемгә дә. Ак булса да кара диләр, булмаса да бар диләр. Сүзләре дә бетми ничек, сөйлиләр дә сөйлиләр. Бәя биреп башкаларга, гынак җыябыз җанга. Biz уйлыйбыз, елмая дип, аның күз яшы тама. Бүгенгесен яманлыйбыз, иртәгесен тиргибез, сөйлибез, үзебезнең ни күрәсен белмибез.